Россия Дәүләт Думасына сайлау нәтиҗәләре билгеле. Тарихта беренче тапкыр ил халкы 3 көн дәвамында тавыш бирде. Бу елгы сайлауга нинди нәтиҗә ясарга мөмкин? Үзгәрешләр булырмы? Эфирда таянның ноктасы тапшыруы студияда Алмаз Гафиятов исәмсез. Хәерле кич мөхтәрәм кунаклар, кагыйдәләрне беләсез. Кызылга басагыз килешмә билгесен аңлата, яшелгә басу килешү һәм ак нейтралитет билгесе. Индус Ризакович, менә тарих ягыннан алсак, менә бу сайлауларның әһәмияте безнең ил өчен бигрәк тә соңгы елларда нинди дип саныйсыз? Беренчедән әйтергә кирәк, бик тыныч үтте. Ансы безнең өчен иң әһәмиятлесе. Милләт ара, дин ара ниндидер каршылыклар булмады. Һәм шунысын махсус рәвештә әйтергә кирәк, безнең татар авыллары иң актив катнашучылар. Һәм менә төп партияны яклап чыгучылар да безнең авылдашларыбыз. Менә шулай. Шуның өчен әйтә алам, менә бүгенге көнне татар әлбәттә менә шушы бүгенге яшәешкә ризалыкта. Ниндидер уңышлар белән яши, әлбәттә уңышлар җитәрлек Татарстанның. Һәм шул исәптән менә авылларда, авылга менә махсус рәвештә сайлау алдындагы кампания вакытында махсус урын бирелде. Һәм шактый ташламалар ясалды авыл өчен. Мин авылның тормышын шактый беләм, булгалыйм, чырашам. Һәм менә шул чырашкан вакытта әлбәттә менә шушы яшәешкә иң беренче урын бирелә. Шуны әйтергә кирәк, безнең авылларыбыз ныгый. Әлбәттә аның битеп калганнары да бар. Ләкин зур-зур авылларыбыз Татарстанда да ныклап яши. Әйтер идем аның нәрсәсе, үзләрендә авылның күпчелегендә эш юк. Шәһәр тирәсендәге районнар, алар күпләп Казанга килеп яшиләр, һәм аларның авыллары ныклы. Шуның өчен менә әгәр дә иртән урамга чыксаң, авыл якларыннан Казанга машиналар бер туктаусыз килеп тора. Кай вакыт аларга килеп җитү өчен сәгатьтән артык вакыт кирәк була. Менә шуның өчен әлбәттә юл проблемасы да бар дигән сүз. Эш проблемасы бар, авылның үзләрендә мөмкинлекләр юк түгел бар. Бар. Менә шактый гына уңышлы эшли торган авылларыбыз бар. Сез монда бөтен мәсьәләләрне ачып салдыгыз, инде киң кырлы итеп алдыгыз әлеге теманы, ләкин бу елгы сайлауларга әйләнеп кайтсак, Рафик әфәнде, шуннан да менә бу даимилек дип әйтик, соңгы елларда аның сиясәт әһәмиятен билгеләү нәрсәгә бәйле сезнеңчә? Чыннан да бу сайлауларның нәтиҗәләре ул гадәттәгечә булды инде. Әз генә саннарда, процентларда үзгәрешләр бар. Эчтәлеге ягыннан сайлаулар гадәттәгечә узды. Россия өчен, Татарстанда да шулай. Уздыру формасы гына үзгәрде. Эшкин яхшымы, юкмы, икенче мәсьәлә. Шуңа күрә әлбәттә, менә Индус Ризакович дөрес әйтте, инде монда ул сайлаулар бик мөһим, чөнки сайлаулар үз вакытында узарга тиеш, сайлаулар тыныч узарга тиеш, сайлаулар ул җәмгыятьнең менә шушы демократик юл белән барганын күрсәтергә тиеш. Шул күзлектән чыгып караганда, әлбәттә, менә бу сайлаулар яхшы узды дип әйтергә мөмкин. Әгәр дә без соннарга игътибар итсәк, менә монда шул ук Дәүләт Думасы сайлауларында 49.82% ул Бердәм Россия һәм алдынлыкны саклый, икенче урында КПРФ 18.93% һәм ЛДПР 3нче урында. Менә бу соннар аңлатып китик әле тамашачыга дайыннар, нәрсә турында сөйли, нәрсәне аңлата бу менә бу соннар, шуннан да ниндирәк урыннар бүлеп биреләчәк һәм нәрсәгә йогынты ясый ул? Гади тел белән әйтсәк әгәр дә. Гади тел белән әйткәндә, минемчә бу сайлаулар алар гадәттәгечә үтте. Мин менә сайлау участокларына 2007 елдан 2016 елга хәтле эшләдем. Мин ничек сайлаулар үткән турыдан-туры беләм. Шуңа күрә мин әлеге безнең сайлауның нәтиҗәләрен берничек тә мине тегенчек дип аптыратты хәлдә юк. Шикләнмәдең инде. Шикләнмәдем, ул көтелгән хәл иде, чөнки мин тулысынча әйтәм, ничек сайлаулар үтә, ничек шутланыла, мен турыдан-туры беләм. Ну, минем фикеремчә, Бердәм Россиянең анда әлбәттә инде 50% җыймаган ул. Менә ул ничек йогынты ясый? Шуннан да әгәр дә 2016 елны алсак, 54.3%. Бу нәрсә хакында сөйли? Монда чөнки соңгы елларны икътисади ситуация начарайды. Менә без күрәбез, күпчелек регионнарда, кайбер регионнарда, менә даже безнең күрше регион Мари-Элда бит, анда Бердәм Россия гомумән җиңелде, аны коммунистлар җиңделәр, алар беренче урында.
Шуңа күрә монда теге аларның саннары кәмер икән, ул анысы билгеле иде. Менә мин нәрсәгә генә аптырайм, ниә ул все-таки 48%-ка җитте. Минемчә ул 30-дан да артыграк тиеш түгел иде, бердәм Россияның тавышы. Айрат, әгәр дә без менә Татарстанның сайлауга мөнәсәбәтен әйтсәк, бездә бит инде халык электән актив иде. Менә нәрсәгә бәйле дип саныйсың син моны? Мин яшьләрнең фикерен күбрәк әйтәсем килә. Яшьләрнең фикере сайлаулар турында, үзем яшьтәшләр турында салып барганда, әлбәттә, алар кызганычка каршымы, алар шик белән карый. Ничектер оппозицион юнәлеш алалар кебек. Шик белән карыйлар. Юк, мин яшьтәшләремне, классташларымны, курсташларымны әйтәм, шик белән карыйлар. Ышанмыйлар һәм йөрергә дә бик үк ашыкмыйлар. Әмма менә бу 3 көндә сайлаулар булуы, ул күбрәк ничектер бәлки һәм менә бу сулар, концертлар, анда бушлай нәрсәдер тараталар. Ул бераз бәлки кешене яшәрен дә монда ул сайлауга җыйды. Миңа калса, менә бу шик ул әлбәттә инде сайлау, гадел сайлау өчен гадел санау кирәк. Шулай бит. Гадел санауны без күздә тотсак, әлбәттә, мин үзем яшьтәшләремә дә, яшьләргә дә мөрәҗәгать итәсем килә. Килегез сайлау комиссияларына. Һәрбер кеше бу сайлау комиссияларында катнашырга хукукы бар һәм бу сайлау комиссияларына сайланып, менә бу процессны күрә ала. Моның өчен нәрсә эшләргә кирәк? Менә нидер фирка аркылымы, үзе анда иҗтимагый палатадан да сайланып була, наблюдатель булып барып була, с правом решающего голоса да барып була. Гомумән бу системаны күрергә кирәк. Мин бик киңәш итәм. Һәм еш чиракта көчле күзәтүче, комиссиянең көчле агзасы гадел сайлауга китерә ала участокны. Шуңа күрә үзгәртергә нәрсәнедер телисез, барык менә сайлауга күзәтүче булып. Һәм монда менә күзәтү мисалында аңлатып китеп була. Безнең республикада мәсәлән, шул ук журналистлар һәм аерым матбугат үзәге булдырып та барлык мәгълүматны җиткереп тордылар һәм хәтта менә шул урыннарда булмаган кешеләрдә инде оператив рәвештә барысында ала алды. Менә Алия, ничек эшләнгән, ничек көйләнгән иде дөресрәге әлеге эш? Журналистлар белән эшләү ничегрәк барды? Гомумән сораулар да тумадымы? Чөнки шул ук Татарстан Яңа гасыр телеканалы ул инде тамашачы белән ничектер бер элемтәдә булып, һәр сәгать саен диярлек инде яңалыкларны чыгарып бардылар. Менә бу очракта эш ничек көйләнгән дип бәялисең? Эш бик яхшы көйләнгән иде, чөнки менә безнең өчен якшәмбе көне ул ял көне, аңа да карамастан без 8 тапкыр чыктык һәм халык белән гел аралашып тордык, төрле участокларда эш алып бардык. Без шул вакытта иҗтимагый палата оештырган күзәтү үзәгендә дә эшләдек. Һәм анда шуны әйтеп китәргә кирәк, Татарстанда гомумән 16 меңнән артык күзәтүче бу эшне карап, теркәп барды. Шулар арасында блогерлар да һәм инде менә монда әйтеп киттеләр, дөрестән дә иҗтимагый палата ашада теркәлеп, менә күзәтүче булып була иде. Блогерларның монда роле нинди? Чөнки хәзер менә нәкъ менә Айрат яшьләр темасын күтәргән иде. Блогерлар аша нәкъ менә әлеге мәгълүматны, чөнки сораулар күп туа барыбер. Сайлау буенча да анда һәрвакыт ниндидер бәлки провокацияләр дә булырга мөмкин. Нәкъ менә шул ук яшьләргә дип әйтик, блогерларның әһәмияте зур булдымы сайлауларда? Зур булды, чөнки без әле менә сайлау башланганчы 1-2 атна кала да блогерлар белән очрашып сөйләштек. Алар бит инде менә былтыр беренче тапкыр менә шул практикасын кертеп җибәрделәр. Һәм алар бик теләп барабыз диделәр, чөнки мәсәлән, аларның бит 100 мең, 200 мең кеше аларга язылган, һәм алар менә килеп участокларга шул ук моментны күрсәтәләр. Аларга ниндидер ышаныч дөрестән дә күбрәк менә шул моментны күрсәтә алганнарына дип әйтим инде. Индус әфәнде, әгәр дә без башка илләрнең сайлау системасы белән чагыштырсак, чөнки без инде аны әйтеп китә булдыра алмыйбыз, чөнки төрле илләрнең һәрберсенең үзенең кагыйдәләре бар, үзенең таләпләре, үзенең яшәеше дип әйтик инде. Бу очракта менә безнең илнең дип әйтик инде сайлау системасы башка илләрнекеннән нәрсәсе белән аерыла ул? Менә монда мин әйтеп үтәсем килә, бердән бер партия җиңеп чыкты. Башка партиялар, коммунистлар, башкалар бер генә кеше дә үткәрә алмадылар. Бу нәрсә турында сөйләп, бу әлбәттә тискәре факт.
Әгәр дә бездә менә шушы конкурент рәвешендәге партиялар, оешмалар барлыкка килеп, ниндидер уңышка ирешә торган булсалар, ул әлбәттә безнең өчен, милләтебез өчен, республикабыз өчен бик тә уңайлы булыр иде. Ләкин ни кызганыч алай була алмады. Аның инде төп нәтиҗәсе билгеле баштан ук. Әлбәттә бердәм Россия җиңеп чыга, монда сүз дә юк. Ләкин ничек, нинди саннар белән һәм нинди мөмкинлекләр белән бердән-бер бу минемчә менә бу киләчәктә бу өлкәдә эшләү кирәк. Ни өчен дигәндә, әгәр дә партиялар арасында тиешле рәвештә көрәш бармаса, демократик юлга басу бик авыр була. Бер партия һаман идарә итү, ул әлбәттә яхшы нәрсә түгел. Шуның өчен менә көчле конкурентлар кирәк. Мин әйтмим, бердәм Россияны бүгенге көнне яратмыйлар, ошатмыйлар дип. Әгәр дә аңа күпләп табыш биргәннәр икән, аны яклыйлар дигән сүз. Ләкин ни өчен менә башкалар моны булдыра алмады? Ни өчен, Рафик әфәнде, бәлки сез җавап бирерсез, ни өчен шул ук оппозиция безнең әле тиешле дәрәҗәдә үзен күрсәтә алмый? Менә ни кызганыч, бездә системалы оппозиция юк. Коммунистлар, ЛДПР партиялары мен оппозиция дип әйтмәсем, алар оппонентлар инде. Бердәм Россиянең оппонентлары алар. Безнең менә инде 90-нчы елларда кызганычка каршы ул системалы оппозиция сәяси партиялар ишеп китә алмады. Аның сәбәпләре төрле инде, бер сәбәпләрнең берсе, ул да булса, менә ул оппозиция булырга теләүче сәясәтчеләр, алар күбрәк шушы менә көнбатыш кыйммәтчелекләренә карап инде, менә шуны эшлибез Россиядә дип, алар көнбатыштан акча алып, һәм инде шул акча хисабына күбрәк партиялар төзеп, эшчәнлекләрен оештырып җибәрергә теләделәр. Һәм шуңа күрә алар Россиянең менә шушы сәяси тормышына нык катнашып китә алмады. Менә бүген инде тулы канлы позиция оештырып буламы, юкмы, ул турыда әйтү шактый кыен, чөнки безнең инде сәяси система формалашкан, һәм инде бүген әйдәгез менә яңа бер оппозиция төзик дип кенә эшләү бик читен, чөнки оппозицион партия инде ул астан үсеп чыгарга тиеш, аның халык арасында үзенең теге тиешле дәрәҗәдә аны яклаучылар булырга тиеш. Кызганыч, шуңа күрә менә бүген безнең инде партиялар күп, ләкин без менә санау нәтиҗәләрендә күрәбез, аларның берсе дә диярлек нешел 5%-ны уза алмадылар. Татарстанда менә бөтенләй безнең ул бик түбән. Әлбәттә, менә бердәм Россиянең шулай күп тавыш ялуында ул оппозициянең булмавының да сәбәбе бар, чөнки монда бөтенесе дә менә безнең бердәм Россия яхшы дип кенә уйламый бит инде. Кемгә сайлык? Мысым белмибез, мысыш күрсәтмәгән. Бердәм Россия кала дип, аннан соң инде монда субъектив фактор да бар. Менә төбәкләрдә бит төрлечә. Шул бердәм Россия бик 20%лап җыйганнар да бар монда. Төбәкләрдә менә кем тора? Сәяси оешмалар, сәяси оешма түгел, дәүләт оешмалары алдында шуннан да тора. Мәсәлән, Татарстанда безнең президентның авторитеты зур, һәм шуңа күрә дә инде бердәм Россиянең процентлары зур булды. Әгәр дә башка төбәкләрдә инде җитәкчеләрнең авторитеты түбән булса, ул мөнәсәбәт шулай түбән була. Менә партияләрнең программаларын беләләрме, юкмы? Бу хакта без шулай рекламадан сөйләшербез. Татарстан Яңа Гасыр телеканалында таяну нуктасы тапшыруы, сайлауларга нәтиҗә ясыйбыз. Монда чыннан да мәгълүмат бәлки җитеп тә бетмәдер. Илнар, килешәсеңме? Шул партияләр исеме зур. Аларның каян килеп чыгуы, аларның тарихларын, гомумән нинди партия нәрсә өчен җавап бирә, аларның программалары, кандидатлар турында безнең халык бөтенләй хәбәрдар түгел дип әйтергә мөмкин. Әлбәттә, кайбер партияларның гомумән программалары да юк. Мәсәлән, безнең җиңгән партия Бердәм Россияның программасы да юк. Алар элеккеге сайлауларда ниндер программа акчаган әйбер чыгаралар. Анда мәсәлән, анда Путинның планы буенча дип шундый менә 2007 елны булды. Путин планы буенча тегеләй булар, булай булар. Бу сайлауда алар гомумән чыгармадылар. Менә яңа кешеләр дигән яңа партия чыкты. Аның да шулай программасы юк. Хәзерге көндә ул кешеләр программаларга бик игътибар да итмәйләр. Ни өченки безнең ниндер сәяси система ул ниндидер тәгә ничек дип әйтәйин, бала состояниесында гына. Бала нәтиҗәсендә. Шуңа күрә бездә кешеләр кемгәдер чын күңелдән сайласалар, алар
алар бу партияда кем тора, кем ул кеше аларга охшаса, алар аның тавыш бирә, охшамаса аны тавыш бирмәскә мөмкин. Күбрәк кешеләр үзләренең теге йөрәкләре белән хис итәләр. Менә 96 елны бит Ельцинны сайлаган вакытта Ельцинның штабы шундый сүз әйткән, шундый лозунг биргән, баш белән түгел, йөрәк белән сайла дигән. Менә шундыйрак нәтиҗәдә хәзерге көндә дә бара инде. Менә ул инде кызганычка каршы минемчә әйбәт әйбер түгел, чөнки кешеләр менә бу сайлауга барганда алар үзләренең сайлау һәм алдагы еллардагы яшәү белән ниндидер, ничек дип әйтәм, элемтәләрне сизмиләр, күрмиләр. Менә мин шул вакытта менә бу комиссияда утырган укытучыларга иң аптырайм инде. Алар менә шул вакытта ничек кирәк бу сайлауны үткәрәләр дә, аннан соң инде икенче көнгә ялай башлыйлар. Безнең зарплаталар артмый, бала күп, тегеләй булай. Мин иң мөһим шунага аптырайм. Мин чөнки үзем укытучы булып эшләдем, мин беләм аның ничек икәнен, әйбит. Менә 2011 елны сайлауларда катнаштым, участокта эшләдем. Бердәм Россия исеннән түгел, оппозицион партия КПРФ исеменнән көрәштем аның өчен, әйбит. Үзем мәктәптә эшләдем. Аннары оппозицион митингларга да йөрдем, әлбәттә, әйбит. Мине беркем дә эштән дә кулмады, миңа басымда булмады. Әлбәттә, ул минем ихтиярым булды, менә үземнең позициямны якларга. Кызганычка каршы күпчелек укытучылар инде үз позицияларын якларга да теләмиләр һәм үз ихтиярлары да юк. Менә бу минемчә бик зур кызганыч. Әле килешәсеңме? Чөнки монда бит әгәр дә без шул халыкка тиешле мәгълүмат җиткерелеп бетми икән, монда бит сайлау алды кампаниясына түгел, гомумән һәр даим шул депутатлар турында сөйләргә кирәк, аларның ниндидер фикерләрен белдерергә кирәк. Менә монда журналистларның роле нидә дип саныйсың син? Мин алай дип әйтмәс идем, мәсәлән, шул безнең каналны гына алсак, тәеме көндә берничә тапшыру багышланган инде менә сайлауларга, агитация ягыннан да. Ул җитәрлек менә сайлау алдыннан, мәсәлән, алданрак шул партиялар турында мәгълүматны бөтенләй белмәүчеләр саны. Минемчә ул җитәрлек. Икенче инде мәсьәлә кеше телевизорын кабыза микән? Чөнки бүген инде күп кенә кеше бит ул гаджетлардан карый бөтен информацияны. Анда ул мәгълүмат бармы, юкмы инде икенче мәсьәлә. Минемчә, менә журналистларга килсәк, менә безнең республиканың төп каналын алсак, Яңа Гасыр алсак, без 100%-га шәп чыктык. Айрат, син нәрсәдә күрәсең сәбәпләр? Бер үзенчәлек инде Татарстан үзенчәлеге турында әйтеп китәсем килә. Башка республикалар үзенчәлеге, туган телдәге мәгълүмат җитеп бетми. Күп кенә барлык партиялар диярлек, аларның материаллары татар телендә язылганын күрмәдем. Әйтергә кирәк, Бердәм Россия турында кайсы бер мәгълүмат татар телендә күренде. Минем үземнең округымдагы булган кандидатларның, алар Казанда туганнар, татар телен беләләр. Әмма чыгышларында мин материалларны карап бардым. Чыгышларында ни татар телендә сүзе юк, ни Татарстанның повесткасы да юк диярлек дәрәҗәдә. Үзләре оппозицион кандидат итеп игълан итеп, кызганычка каршы безнең милли повестка, татар телендәге повестка, ул аларда юк диярлек дәрәҗәдә. Каршы килә инде. Ну, беренчедән, система оппозицион фиркалар арасында Гадел Русия татар телен кулланды. Мин аны үзем тикшереп бардым. Аннары Эхо Москвы в Казани дигән радионы караганда, анда әлбәттә бәхәс барды, анда ЛДПР белән менә бу Гадел Россия арасында, анда менә Гадел Россиянең кандидаты татар телендә чыгышын ясады. Шуңа күрә гомумән бу сирәк, әлбәттә, мин килешәм, но башы булмады дип әйтәм. Ягъни ул сайлаучының йөрәгенә үтеп керә торган мәгълүмат туган. Аннан безнең Татарстаннан кандидат, ул РПСС партиясыннан Дамир Исаков тоже үзенең чыгышларын федераль дәрәҗәдә татар телендә әйтте. Шуңа күрә татар халкы турында да татар халкы турында да булмады. Менә мин нәрсәдә генә игътибар итерим. Бездә җәмәгатьтә һәм менә безнең шул Госдумада бүтән җирдә утырган депутатлар шундый бер тискәре ниндер фикер тудыралар халык арасында. Янәсе депутат ул эш күрсәтергә тиеш. Эш дип нәрсә дип уйлар? Депутат килгән икән анда, мәсәлән, Татарстанның Госсоветына или Госдумага Россияны, ул ниндидер анда мәктәпкә анда ниндидер музыкальный центр бирергә тиеш, кайдадыр скамейка куярга тиеш, анда кайдадыр анда теге юл төзергә тиеш. Менә ул янәсе депутатның эше. Бу депутатның эше түгел. Депутатның эше үзенең сайлаган кешеләренең хукукларын якларга, кирәкле кануннар өчен көрәшергә һәм үз позиция
федерациясын якларга. Ул менә иң мөһим депутат. Аннары инде менә безнең ничек дәүләт акчаларын кирәкле алып барамы яки анда коррупцияга җибәрәме ул акчаларын, шуны тикшереп барырга тиеш. Кайда скамейка, кайда анда ихата төзелгән, ул депутатның эше түгел. Шуңа күрә безгә дә сайлауга барган вакытта халыкка шуны аңлатырга кирәк. Теге халыкның башын бутамасыннар. Менә бу реаль эш, бу сөйләүче генә кеше. Депутатның иң мөһим эше ул сөйләү. Менә шул эшне тикшерергә кирәктер. Инде әгәр дә узган сайлауларның да нәтиҗәләрен алсак, Рафик әфәнде, чыннан да менә вәгъдәләр бирелә, программалар төзелә, үтәләме алар чынлыкта? Менә ул сайлау алды агитациясы бик күп булса, ул сайлаучыларга тискәре йогынтысы зурдыр дип уйлыйм инде. Чөнки ул гел мин шуны эшләргә җыенам, эшләргә дип. Әлбәттә, аның күбесе үтәлми инде. Күбесе үтәлми, кызганычка каршы. Шуңа күрә мөгаен менә халыкта инде ул шул стереотип формалашкан, сайлау алдыннан күп сөйлиләр, ләкин нәтиҗәләре юк дип биредә менә Элнар да дөрес әйтте инде, ул бу аларның партия документлары бармы, юкмы дип, алар булса да, мәсәлән, Америкада ике партия бар инде, республика белән демократлар. Миңа калса, Америкада аларның программалары ни белән аерылганын инде күптән белмиләр. Ул лидер традиция, гаилә традиция, булар демократлар. Системасы бөтенләй башка булып чыга инде монда. Системада бөтенләй башка түгел. Алар инде гасырлар буе ике партия үзләрен күрсәткәннәр, чөнки алар хакимият башына килсә дә, ниндидер проблемаларны хәл итә алалар. Менә шуңа күрә дә аларга мөгаен ниндидер ышаныч бар инде. Алар бер демократлар килә, республикачылар, программалары буенча алар нәрсә белән аерылалар. Миңа калса, Америкада белүчеләр бик сирәктер дип уйлыйм. Һәм милләт мәсьәләсендә күтәрдек biz монда. Дөрестән дә, Индус Ризакович, сез инде татар авылларына да кирип чыктыгыз бу очракта. Менә без Татарстан күзлегеннән чыгып әйтсәк, әйе, менә безнең республикага йогынтысы нинди? Әлеге сайлаулар нәтиҗәсендә нәрсә көтәргә татар халкына? Менә монда программалар турында сүз чыкты. Программалар ул вәгъдә. Безгә ул вәгъдә ничек үтәлергә тиеш икәнлеген белү беренче урында булырга тиеш. Әгәр дә инде татарга әйтсәк, менә безнең татарлар гомумән төрле яшәештән күбрәк мөмкинлекне файдалана алалар. Ул һәр вакыт шулай. Беренче революция вакытында да шулай. Татарлар иң әзерлекле халык булып килделәр. 17нче елда да шулай. Әнә бүген дә шулай. Ни өчен Татарстан алда бара? Бөтен нәрсәдә, мисалы рәвештә. Әйе, безнең бүгенге көндә шартлама безе юк. Ләкин фактик якта ул бар. Чөнки менә бу Татарстан факторы, татар факторы, ул үзенең йогынтысын арттырганнан арттыра бара бүгенге көндә. Сайлау нәтиҗәләрен бәяләүдә, Рафик әфәнде, нәрсә таян ноктасы булып тора? Әлбәттә, реаль эшләр булырга тиеш. Инде ул сайлау алдыннан сөйләнгән сүзләр генә түгел, аның нәтиҗәләре булырга тиеш. Менә Индус Ризакович милли мәсьәләләр хакында әйтте. Кызганыч, милли проблемалар ул партияларның программаларында да бик аз, инде агитацияларда да бик аз. Һәм шуның нәтиҗәсе буларак милли сәясәт бүген Россиядә ул шактый аксый дип әйтергә мөмкин. Без аны инде Татарстан мисалында, милли телләр, милли мәктәпләр мисалында да яхшы күрәбез. Шуңа күрә дә әлбәттә менә тану ноктасы биредә Россия ул федератив дәүләт. Федератив дәүләт буларак үзенең вакытында сайлауларны уздырырга тиеш, ләкин федератив дәүләт ул үзендә яшәгән бөтен милләтләрнең мәнфәгатьләрен инде аның мәнфәгатьләренә җавап бирерлек итеп эшен оештыра алырга тиеш. Менә шул төп мәсьәлә бүген. Илнар, 5-10 елдан ситуация үзгәрәчәкме? Нәрсәгә әзерләнергә? Мин уйлыйм, 10 елдан соң без икенче илдә яшәрбез. Нәрсәгә бәйлисез? Менә күрсен, менә әйтеп куям, 10 елдан соң менә бу студияда күрешсәк, сезнең белән икенче, менә Илнар дөрес әйткәнсең икән, 21нче елны 10 елдан соң без икенче илдә яшәйбез дип. Чөнки хәзерге көндә җәмгыятьтә шундый фикер тудырды, безгә Рәсәйгә ниндидер үзгәрешләр кирәк икән. Мин шуңа күрә уйлыйм, biz Рәсәй безнең менә 85нче елны СССРда перестройка алдындагы ниндидер шундый халык арасында фикер, настроениялар булды. Хәзерге көндә дә шулай безгә үзгәрешләр кирәк икән. Идея, минемчә, җиңеп чыгыр һәм безнең дәүләттә шундый хәлгә хәре җитте. Без хәре үзгәртмәсәк, үзебезнең җәмгыятебезне, илебезне, безнең киләчәгебез булмый. Шуңа күрә мин оптимист карыйм. Минемчә, менә бу 10 елдан соң без икенче яхшырак дәүләттә яшәрбез дип уйлыйм. Айрат, кыскача синең фикер.
Минем фикерим 5-10 елдан соң. Минемчә таян ноктасы менә бу сайлауларда, алдагы сайлауларда 24-25тә менә нәкъ сайлау комиссияларында яшьләрнең катнашуы. Бу сайлауны карап, күзәтеп, гадел сайлауга ирешү, менә шул таян ноктасы була ала безнең илнең демократик юлдан баруга. Нәтиҗәләр билгеле, партияләр сайланды, халык мәнфәгатьләре дә кайгыртылсын иде дигән теләктә саубуллашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын.